Алхамдулиллаһи раббил аламин вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Әмма бәгъд. Зур гөнаһларның 15-нче төре ул да булса шәһадәте зур 15-нче төре. Ул да булса ялган шәһадәт бирү. Ягъни русча әйтсәк инде лжесвидетельство дип әйтәләр. Мәсәлән, берәр нинди вакыйганың шаһите буласың икән, моңа инде төрле мисаллар китереп була. Мәсәлән, берәр җирдә берәр нәрсә урладылар ди. Мәсәлән, кибет бастылар ди инде. Һәм син моның шаһите булдың ди. Һәм алар сиңа киләләр дә, безне күргәнне әйтмә, урлаганны ди, яки анда урланган әйберне тәкъдим итәләр, яки акча тәкъдим итәләр инде. Буларны тота калсалар инде, шаһитлек биргән вакытта сиңа әйт, ялганнарга кушалар. Күрмәдем, алар алмадылар, бүтән кешеләр иде дип, яки берәр кешене кыйнап киттеләр ди. Син моны шаһитым шаһит булып күреп тордың да, һәм инде анда судка барып җиткәчме, эшең карала башлагач инде әйтергә мөмкинләр. Мин күрмәдем дип әйт, алар түгел иде дип. Ягъни нинди генә вакыйга булмасын, сиңа инде ялган шаһитлек бирергә кушалар икән, һәм син моңа ризалашасың икән инде, бушлаймы, сиңа акча бирепме, бүтән төрле хәтта куркытыпмы инде, менә бу зур гөнаһларны кылган буласың. Шуңа күрә нинди генә хәлдә булмасын, әгәр дә э, урлаганнар икән, син урламады дип әйтәсең икән, кыйнадылар, син кыйнамады дип әйтәсең икән, менә нинди генә гамәл эшләмәсен, син шунда ялган шаһитлек бирәсең икән инде, менә бу зур гөнаһлардан булып санала. Шуңа күрә мусульман кешесе инде һәр вакытта да дөресен сөйләргә тиеш. Һәм галимнәр әйтә, хәтта инде үз якыннарына катма каршы да инде хөкем ителә торган булса да, ди, ул вакытта да инде кешегә дә ярамый ди ялган шаһитлек бирергә. Ягъни һәр вакытта да инде туганы булса да, якыны булса да инде дөрес үз күргәнен, үз ишеткәнен әйтергә тиеш һәм дөресен генә дөрес дөресен сөйләүче шаһит булырга тиеш тә инде. Һәм Аллаһ Тәгалә инде Фуркан сүрәсенең дә 72 аятында әйтә, Рахманның ди, ягъни Аллаһ Тәгаләнең яраткан коллары ди, ялганга шаһитлек бирмиләр ди. Менә бу инде мөмин мусульманнарны инде тәфсир кылып әйтә. Алар ди, шушы мөмин мусульманнар ди, Аллаһның яраткан коллары ди инде бер кайчан да ди, ялганлык белән шаһитлек бирмәсләр ди. Һәм кайбер галимнәр дә әйтте, менә бу ялган шаһитлек бирүне ди, Аллаһка тиңдәшлек кылу белән бер дәрәҗәдә булырга мөмкин ди. Алар аны нәрсәгә алып әйтәләр? Алар Хаҗ сүрәсенең 30 аятын дәлил итеп китерәләр. Э, Алла субхана ва тааля әйтә, "Фаҗтанибу риҗза минал аусани ваҗтанибу каула зур" ди. Нәҗис булган потлардан ди сакланыгыз ди һәм ялган шаһитлек бирүдән ерак булыгыз ди. Менә бу дәлил булып тора, монда потлар ди, пот бит инде беләбез, бүтән иләһләр, Аллаһтан башкага бүтән иләһкә табыну шул ук потлар да керә. Һәм шушы потлардан соң Аллаһы Тәгалә чагыштыра шушы ялган шаһитлек бирү, ягъни бер дәрәҗәгә куя. Шуңа күрә галимнәр шушы аят белән инде дәлилләнде. Аллаһка тиңдәшлек кылу дәрәҗәсендә дә булырга мөмкин диделәр. Шушы ялган шаһитлек бирсәң инде. Һәм ялган шаһитлек бирүче кеше берничә төрле зур гөнаһ эшли. Бер төрле генә түгел, ә берничә. Шуның беренчесе инде ул ялган тарата. Ягъни күрмәгәнне күрдем ди, күр, э, күрмәгәнне күрдем ди, күргәнне инде күрмәдем ди. Ягъни ишеткәнен инде белгәнен инде ишетмәдем ди. Һәм шулай э, ишетмәгәнне ишеттем дияргә мөмкин. Шулай итеп, э, хаклыкны яшерә, ягъни хилафлык кыла, ягъни ялган тарата. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә диде Гафир сүрәсендә? Аллаһ исраф итүче һәм ялганчыларны ди туры юлга ирештермәс диде. Менә бу кеше ялганлы икән, ялган шаһитлек бирә икән, Аллаһ Тәгалә ди инде мондый кешене туры юлга ирештермәс ди инде. Шуңа күрә бер кайчан да ялганнарга бигрәк тә шаһитлек биргәндә кешенең гомере инде белән бәйле булганда, кешенең намусы белән бәйле булганда беркайчан да ялган шаһитлек бирергә ярамый. Һәм икенче ди гөнаһ ди, беренчесе ялган булса, икенчесе нәрсә? Кемгә каршы ялганлый ди, ул аңа ди золымлык кыла ди. Мәсәлән, Берәр кешене инде судта ди хөкемгә тарталар икән инде, һәм бу кеше ялган шаһитлек бирә икән, шушы нахакка бәла яккан була, ягъни золымлык кылган була. Бер кешене эшләмәгән эшендә гаеплиләр икән, мәсәлән, берәр нәрсәне урлап киттеләр дә, һәм бу ялган шаһитлек бирә, ул урлады дип. Ул урламаган булса да, берәүнең дә инде сәбәпләре булу, я куркыту, я акча төртү инде, һәм ялган шаһитлек бирә. Һәм менә бу вакытта шушы бер гаепсез кешегә ул золымлык кылган була. Нахак бәлагә аны инде рәнҗеткән була. Менә бу икенче сәбәп. Һәм өченче инде нинди золымлык эшли, кемне яклый ди, үзенең ялган шаһитлеге белән аңа карата да инде золымлык кылган була ди. Мәсәлән, инде шул ук урлауны әйтик. Менә бу кешеләр урлады икән ди. Һәм шаһитлек бирә. Менә мин күрдем, анда алар түгел, бүтән кешеләр дип ялганлый икән. Менә болар үзләренә алган мал бит инде. Шулаймы? Ул аларныкы түгел. Һәм шуның белән шушы ялган шаһитлек китереп инде буларга карата золымлык кыла. Чөнки булар хаксыз мал алуга ирешәләр. Аларга карата да золымлык кыла. Һәм дүртенчесе инде Аллаһ харам иткән әйберләрне аларга хәләлгә чыгара. Шул ук урлауны инде дәвам итеп мисалга китерсәк, менә Аллаһы Тәгалә кеше әйберен урлауны харам кылды. Һәм инде бу ялган шаһитлек белән алар түгел дип инде шушы алган әйберне аларга хәләлләштерә. Ягъни аларда кала, алар аны куллана һәм тыйган әйберне инде бу рөхсәт иткән булып чыга. Менә шуңа күрә ялган шаһитлек бирү үз өстенә дүрт зур гөнаһны ала. Һәм Алла субхана э, Пәйгамбәр саллаллаху Бухари риваятендә килә торган хәдисендә әйтте, сезгә ди зур гөнаһлар турында ди хәбәр биримме ди. Һәм пәйгамбәрбез шушы сүзен өч тапкыр кабатлый. Һәм сахабалар әйтәләр, "Я Расулуллаһ" ди инде, иң беренче ди Аллаһка тиңдәшлек кылу, ягъни Аллаһ белән бер рәттән инде бүтән иләһләргә табыну ди. Икенчесе ди ата-анаңны рәнҗетү ди. Һәм өченчесе дә инде ялган шаһитлек бирү ди. Бу Бухари риваятендә килә торган хәдис. Менә бу куркыныч зур гөнаһларга керә. Ялган шаһитлек бирү, ягъни инде русча әйтсә, лжесвидетельство. Шуңа күрә мусульман кешесе инде берәр кая инде шаһит була икән, свидетель була икән инде, ул нәрсә күрде, нәрсә ишетте, нәрсәне белде, бары тик инде дөресен генә сөйләргә тиеш. Бер кайчан да инде кешегә золымлык кылып, кешенең намусын пычратырга, кешенең инде э, кешегә э, рәнҗеш кылырга тиеш түгел. Чөнки ялган шаһитлек белән бик күп бозыклыклар таралачак, кешенең инде гомере дә өзелергә мөмкин, яки кешенең инде тормышын бозырга мөмкин. Шуңа күрә менә бу гаделлек белән дөреслек булганда гына инде кеше иминлектә, тынычлыкта яши алачак. Әгәр дә ялган шаһитлек булса, ялган таралса инде кешенең рәнҗеше төшә һәм инде кеше һәм Аллаһ Тәгаләнең инде ачуына дучар була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тәүфик һидәят бирсен безгә һәр вакытта да инде дөресен биреп инде хаклыкны гына алга өстерәргә инде һәм Аллаһ Тәгалә ялганчылардан булып, ялган шаһитлек бирүдән инде саклый күрсен. Субханакаллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла иляха илля анта астагфирука ва атубу илейк.